Анкарада 14 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 18 марты сейшәмбе. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3w.trettdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының Trettdinle тыңлау кушымтасыннан Вот С радио каналынан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта Коръән сүрәләре һәм татарча аңлатмасы, соңгы хәбәрләр, Татарстан хәбәрләр программасы белән буларны беләсезме язмасын тәкъдим итәрбез. Тапшырыбызда Коръән Кәримнең Исра сүрәсенең 31-нче алып 36-нчы кадәрге аятлары белән башлыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا صدق الله العظيم Рахман ва Рахим булган Аллаһ исме белән. Фақир калудан куркып, балаларыгызны үтермәгез. Без аларга да, сезнең үзегезгә дә ризык бирәчәкбез. Аларны үтерү хактыр ки зур гынах. Зинага якын бармагыз, чөнки зина нәҗис бер гамәлдер, пычрак юлдыр. Хаклы бер сәбәп булмаса, Аллаһ кушмаган җанны кыймагыз. Кем хаксызга үтерелсә, без аның якыннарына үч кайтару өчен хак бирдек. Ләкин ул да үч алганда хәттин ашмасын, чөнки аңа инде гадил микътарда үч кайтарырга фурсат бирелде.
Аллаһтан ул ярдәм алды инде. Балык булганча шаклы сезнең карамактагы ятимнәр малына, шул малны арттыру ниятеннән тыш якын килмәгез. Антагызны ятим каршындагы вазифагызны җиренә җиткезеп үтәгез. Антагыз өчен җавап тотасыгыз бар. Үлчәгәндә дөрес үлчәп бирегез. Алдамый торган бизмәннәрдә үлчәгез. Бу гаять яхшы гамәлләр. Нәтиҗәсенә күрә дә бик игелекле эш булыр. Белмәгән нәрсәгә иярмә. Кулагын, күзең вә күңелен син кылганнарга шаһид булып, сине җавапка тартыр. Мөхтәрәм җыр. Сез Коръән Кәримнең Исра сүрәсенең 31-нче алып 36-нчы кадәрге аятларын һәм ачыклауларын тыңладыгыз. Тапшыруларыбызны соңгы хәбәрләр белән дәвам иттерәбез. Бүген шанлы төрек тарихының каһарманлык дастаннарының берсе язылган көн. Төркия 18 мартта Чanakkale җиңүнең 110 еллыгы һәм әлеге сугышның шаһитларын искә алу көнен билгеләп уза. Илбашы Рәҗәп Таyyip Эрдоган әлеге дата уңаеннан юллама ясады. Ул 110 ел элек Чanakkale'дә ир-аты, хатын-кызы, яшьләре, картлары, укучылары, укытучылары, эшчеләре, эш бирүчеләре белән халыкның берләшеп дошманга каршы калкан булып басуын хәтерләтте. Чanakkale җиңүнең 110 еллыгын котлыйм. 18 март шәһитләр көнендә барлык шәһитләребезне, Гази Мустафа Кемаль Ататürkне дә кертеп барлык каһарманнарыбызны рәхмәт белән искә алам. Рухлары шат, урыннары җәннәттә булсын ди Эрдоган үзенең котлау намәсендә. Израиль утны туктату килешүеннән кирегә адым ясады һәм Газига һөҗүмнәрен кабат башлады. Төбәктәге Фәләстин сәламәтлек саклау министрлыгы белдергәнчә, яңа һава һөҗүмнәрендә кимендә 326 кешенең гомере өзелде, 90-нан артыгы яраланды. Үлүчләр арасында хатын-кызлар һәм балалар бик күп. Израиль армиясе сүзчесе Авичай Адраи X-аккаунтынан ясаган белдерүендә, сәяси күрсәтмәләр нигезендә Израиль армиясе һәм эчке күзләү оешмасы Shin Bet Газа сызыгында Хамаска бәйле объектларга киң күләмле һөҗүм башлады диде. Израиль хөкүмәт йортына ясалган белдерүдә исә Хамасның Газадагы Израиль әсирләрне иреккә җибәрү һәм арадашлардан килгән тәкъдимнәрне кире кагуы алга сөрелә. Һөҗүмнәр янәсе шуның өчен кабат башланды һәм торган сайын артучы хәрби көч белән дәвам итәчәк. Израиль саклану министры Исраиль Кац исә Хамас әсирләрне тулысынча иреккә җибәрмәсә, Газада җәһәннәм капкалары ачылачак диде. Руанда яклау астындагы М-23 фетнәче төркеме Конго Демократик Җөмһүрияте белән алып барылучы сулык сөйләшүләреннән чыгуын хәбәр итте. Моңа ул лидерларны Ауропа берлегенең санкцияләр кертүен сәбәп итеп күрсәтә һәм халыкара оешмаларны тынычлык-тырышлыкларын саботажлауда гаепле. М-23 булмага карамастан Конго Демократик Җөмһүрияте хөкүмәте Анголада узачак сөйләшүләрдә катнашачагын раслады. Казылма байлыклары белән данлыклы Конгоның көнчыгышында фетнәчеләр киң мәйданнарны үз контролендә тута. Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы АКШны медицинада глобаль финанслауны өзү мәсьәләсен кабат күздән кичерергә чакырды һәм миллионлаган кешенең гомеренең куркыныч астында булуы турында кисәтте. Гомум сәркатип Тедрис Аданым Кибриесус бу өзеклекнең 10 миллионнан артык яңа ВИЧ очрагына һәм 3 миллион кешенең үлеменә китерә алуын белдерде. Финанслауны өзү Илбашы Трампның глобаль сәламәтлек программаларында кертеп АКШның барлык тышкы ярдәмнәрне туктатуыннан соң булды. Сүрия тәүге тапкыр рәсми рәвештә Ауропа берлегенең ел сайын Брюссельдә узучы хәйриячеләр конференциясендә катнаша. Бу адым Германияның 14 еллык сугыштан зыян күргән сүриялеләр өчен кабат ярдәм чаралары җыя башлаган чорына тур килде. Илнең тышкы эшләр министры Анна-Лена Баербок 300 миллион евро ярдәм бүлеп бирергә шандырды һәм Сүриянең киләчәгенең һәркемне кулачлаучы сәяси процесска бәйле булу турында әйтте. Пенсильвания университетыннан Мисырлы һәм америкалы археологлар бергә Мисырның Абидос шәһәренең көньягында урнашкан Жебел Анибис некрополендә икенче күчеш чорына караучы патшалык каберен тапты дип хәбәр итә Мисыр туризм һәм борынгы әсәрләр министрлыгы. Шулай ук Мисырның борынгы әсәрләр шурасы археологлары да Соха төбәгендәге Банавит авылында Рим чорына караучы Саут Саба эшханәсен ачкан. Абидостагы патшалык каберен ачу Жебел Анибис некрополендәге хөкемдарлар
җанварларының күмелүе турында яңа фәнни мәгълүмат бирә диелә белдерүдә. Каберләрнең безнең эрага кадәр 1700-1600 елларга каравы да әйтелә. Банавит авылындагы Шүлмәк остаханәсе турында министрлык бу урынның борынгы заманнарда төбәкне савыт-саба һәм пыяла эшләнмәләре белән тәэмин иткән иң зур җитештерү үзәкләренең берсе булган дип ассызыклый. Шулай ук бу ачышларның Мисырның туризм төрлелеген арттыру һәм аның борынгы мәдәниятын дөньяга күрсәтү генә түгел, фәнни тикшеренүләр өчен дә кыйммәтле мәгълүмат бирүен билгеләп үтәләр. Бу соңгы хәбәрләр иде. Он 18 март Төркиядә Чанаккале диңгез җиңүе көне. Беренче бөтен дөнья сугышында катнашкан Госманлы императорлыгын Истанбулны яулап алып, сугыштан читләштерергә теләгән Англия һәм Франция флотлары Дарданель-Чанаккале бугазын диңгез юлы аша узарга тырыша. Госманлы гаскәре һәм диңгез көчләренең бөек җиңүе белән тоткарланган әлеге һөҗүм Англия һәм Франция флотларының зур югалтулары һәм кире чигенүе белән тәмамлана. Бу көчләр бугазны диңгездән уза алмауларын аңлап, җир өсте сугышын башлата. Зур югалтуларга карамастан төрек халкының кыюлыгы һәм фидакарлыгы белән яу көчләре Дарданель-Чанаккале бугазын уза алмый. 18 март Чанаккале диңгез җиңүе көне котлы булсын. Татарстан хәбәрләре. Татарстан рәисе Миңнеханов Шанхай хезмәттәшлек оешмасын Кар барсын саклау инициативасын хупларга чакырды, дип хәбәр итә Татар информ агентлыгы. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов Казанда дөньяда кар барсы өйрәнү һәм саклау көчләрне берләштерү халыкара конференциясе төгәлләнгәч, Шанхай хезмәттәшлек оешмасы генераль сәркатибе урынбасары Джаныш Кейн белән очрашты. Бу хакта Татарстан Җумһурияте рәисе матбугат хезмәте хәбәр итә. Рөстәм Миңнеханов искәрткәнчә, Кар барсы Татарстан символы. Ул көчле батырлыкны, табигатьнең чисталыгын гәүдәләндерә. Безне илебездә кар барсының киләчәге борчый. Әйе, бүген хәлне үзгәртергә мөмкинлек бирә торган адымнар ясала һәм без Шанхай оешмасы дәрәҗәсендә әлеге хайванны саклап калу программасын гамәлгә ашырудагы хезмәттәшлектә ярдәм итүегез өчен рәхмәтле булыр идек, диде Татарстан Җумһурияте рәисе. Миңнеханов узган елның октябрендә Казанда узган БРИКСның 16-нчы саммитын мөһим вакыйга дип санады. Форумга 36 дәүләтнең лидерлары һәм 6 халыкара оешма җитәкчеләре килде. Татарстан Шанхай хезмәттәшлек оешмасына кергән илләр Кытай, Казакстан, Кыргызстан, Таҗикстан, Үзбәкстан, Беларус, Һиндстан, Пакистан һәм Иран белән актив хезмәттәшлек итә. Шанхай хезмәттәшлек оешмасы ОКБ сәркатибе урынбасары Джаныш Кейн үз чиратында элегрәк Казанда 2012 елда булуын билгеләп үтте. Аның бәяләвенчә, бу вакыт эчендә шәһәр тагын да заманчарак һәм матуррак булган. Роберт Мигнуллин исемендәге китапханәдә әгърәп графикасындагы мирас турында сөйләшкәннәр. Татар информ агентлыгы белдергәнчә, Роберт Мигнуллин исемендәге балалар китапханәсендә яшь туган якны өйрәнүче клубының татар язма мирасын саклау һәм популярлаштыру темасына башланган очрашуы булган. Татарстан Җумһурияте Фәннәр академиясының Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият һәм сәнгать институтының өлкән фәнни хезмәткәре Нурия Гәрәева кулъязма мирас турында чыгыш ясаган.
Татар-информ агентлыгының башка бер язмасында исә Төркиядә нәшр ителә торган журналда татар язучысының хикәясенең дөнья күрүе турында җиткерелә. Төркиядә нәшр ителә торган Кардәш каләмнәр журналының марсорында күренекле татар шагыйре Ләис Зөлкарнәйнең Ак һәм кара мунча хикәясе дөнья күрде. Бу хакта Татарстан Язучылар берлеге матбугат хезмәте хәбәр итә. Азатлык радиосы сайты исә Анкарада татар башкорт эзләре турында яза. Төркиянең башкаласы Анкарада татарга бәйле истәлекле һәм тарихи урыннар күп. Бу шәһәр белән татар мөхаҗирләренең тарихы бәйле. 1923 елда Төркия Җумһурияте игълан ителә һәм аның хөкүмәте парламент Анкарага күчерелә. Парламентта исә ул вакытта танылган татарлар Юсуф Акчура, Садри Максуди эшли. Анкара тарихы язучы җәмәгать эшлеклесе Гаяз Исхакый, аның кызы Галимә Сәгадат Шагатай, башкорт тарихчысы Зәки Вәлиди, галим Әхмәд Тимер, җәмәгать эшлекләре Гали Акыш, Фуат Туктаров, Закир Кадири, мөгаллимә, шагыйрә Соня Гыйфәт һәм башка шәхесләр белән бәйле. Анкарага татарларның көпләп килүе исә 1950 еллар азагына туры килә. Бу башлыча Кытайдан килгән татар мөхаҗирләре, шулай ук Япония, Кореядан килеп төпләнүче татарлар Анкарада үзара укмашып мәхәллә булып яши башлый. Алар килү белән шәһәрнең Әмәк районында урнаша башлый. Килүчеләр арасында Акчура, Батырша, Агиш, Аги, Зеленки, Дибирди, Күдәки, Кириш, Дәүләтша, Бахташ, Ишмак, Тарпиш, Ибадулла, Арсланбек, Мансур, Хамидулла, Музаффар, Касап, Вахап, Үтеш кебек нәселләр була, дип яза Азатлык радиосы. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы дулкыннарында Татарстан һәм татар дөньясы хәбәрләре белән таныштыруыбызны киләсе сишәмбе көнге чаралышыбызда дәвам итәрбез. Татарстан хәбәрләре. Буларны беләсезме? Дөньяның иң яхшы сарымсагының Төркиядә үсүен беләсезме? Исе аркасында кайберәүләр бик әллә ни яратмаган сарымсак ашамлыкларга истәгән тәм ләззәте белән шактый аш суының ваз кичилмәс өлеше. Асырлар дәвамында һәм табыннарның ваз кичилмәс тәм ләззәте буларак һәм дә төрле хасталыкларның шифасы буларак кулларында. Төркиянең Кастамону вилаятына бәйле Таш Көпрү илчәсендә районында җитешкән һәм төбәк халкының ак алтын дип бәяләгән Таш Көпрү, Таш күбере сарымсагы исә сыйфаты ягыннан дөньяның иң яхшы сарымсагы буларак кабул ителә. Бик зур булмаган, тигез һәм стандарт баш зурлыгындагы сарымсакларның тулы һәм нык булуы һәм бозылмыйча озак вакыт буе саклана алуы Таш Көпрү сарымсагының иң мөһим үзенчәлеге. Туфрактан чыкканнан соң ачык һавада 8 ай буе яңа кебек саклана алынган бердән-бер сарымсак түре. Исе үткен һәм башка сарымсакларга караганда тагын да ачы. Медицина ягыннан да иң кыйммәтле сарымсак.
Таш көпірі сарымсағының составы минераль мадделер һәм витамин жагатыннан бик бай. Манганез, B1, B6, C витаминнары, кальций, фосфор, бакыр белән бергә тимер, көкөрт һәм аромат ягыннан иң югары кыйммәтләргә ия булган таш көпірі сарымсагына мөһим антиоксидант булган селен күләме ягыннан да тиңнәр юк. Яман шишне тоткарлаучы һәм риск азайтучы матда булган селен таш көпірі сарымсагындан кала башка сарымсакларда юк диярлек дәрәҗәдә әз. Кысырлык балага уза алмау, кыска буй, шәш коелу кебек авыруларга каршы файдасы булган бу сарымсак кайбер бактерияләргә һәм вирустарга каршы да тәэсирле, эффектив. Ичендәге матдаларның шушы үзенчәлекләре аркасында дару сәнәгате дә шушы сарымсакны еш куллана. Таш көпірі сарымсагының файдалары арасында иммунитет системасын ныгытучы, гипертония, югары кан басымы һәм кандагы холестерин күләмен азайтучы йогынтыларын әйтеп узарга була. Аеруча кан әйләнешенә көйләп җайга салы, артериосклероз белән окклюзиядан саклый, кандагы шекер дәрәҗәсен баланслый, шекер күләмен тигезли, аппетитны арттыра, аш сеңдеруне җиңеләйтә, аш казанын һәм ишәкләрне дезинфекцияләп, зарарлы бактерияләрне юк итә. Сулыш алу юлларындагы авырулар, трахеал хасталыклар һәм бронхит булган чакта яхшы була. Бөерләрнең дөрес эшләвенә ярдәм итә, яраларны һәм чуаннарны дәвалый. Сарымсакның шушы файдаларын куллана алу өчен көненә 2-3 теш сарымсак ашарга кирәк. Фақат түбән кан басымы проблемасы булган кешеләрнең сарымсакны игътибарлы куллануы киңәш ителә. Буларны беләсезме? Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanıqızda. Muhterem tыңлаучылар, Türkiye Avazı Radyosu'nun tatar tilindagi topşırıları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim program 19 metrli kıska dolqınның 15360 kHz yaşlığından 42 derece gün шығыш yönelişindagi Türksat 3A hem Türksat 4A yerşinleri bilen www.trtdinle.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT-Dinle tыңla kuşumtasından VOD S Radio kanalından topşırıla. Efirda kilesi şarşuğa kadar sağ bulağız.